Сәлем, дуслар. Мин сезне күрергә бик шатмын. Бүген без сезнең белән бергәләп коры җирдә яшәүче иң зур җәнлекне ясаячакбыз. Ул бик тыныч хайван. Аның озын хуртумы, зур колаклары бар. Нәкъ шулай, дуслар. Ул фил. Әйдәгез хәзер әзерләник. Бүген безгә күп итеп соры төсле, аннары азрак ал, яшел, ак һәм бик аз гына кара төсле пластилиннар кирәк булачак. Шулай ук стек, ягъни пластилин кисү өчен кулланыла торган махсус җайланма һәм агач таякчык та әзерләп куярга онытмагыз. Без әзер. Ура! Җир шарында филләрнең бары тик 2 төре генә бар. Африка филе һәм Һиндстан филе. Һиндстан филе кайда яши? Әлбәттә инде Һиндстанда. Андагы климат бик иссе. Ә фил үзенә азык эзли торган джунгли урманнары үтәлмаслык куе. Ә безнең филебез яраткан Татарстаныбызда. Менә ул шушы кәгазь битендә яшәячәк. Ура! Бераз гына пластилиннан әвәләп ясалган шарыбызны кәгазебезнең уртасына бераз аскарак ябыштырып куйдык. Афәрин. Тагын бер кисәк пластилин пуйчык ясыйбыз. Аның бер башы киңрәк һәм яссырак булырга тиеш. Барысы да килеп чыксын өчен аны кәгазь битендә тәгәрәт. Аннары киң башын ябыштырып, филнең тәпиен яса. Хәзер аны гәүдәгә беркетсәң дә була. Аны менә шулай итеп беркет. Достым, син Һиндстанда ничек исәнләшкәннәрен беләсеңме? Анда намасте диләр. Намасте фил. Намасте дуслар. Намасте шаян пластилин. Дусларым, бүген зур филне түгел, ә кечкенә фил баласын ясыйбыз. Сез туганда фил балаларының авырлыклары 120 килограммын булганын белә идегезме? Юкмыни? Мин дә белмидем. Филебезнең 2 тәпие әзер. Хәзер әйдәгез, безгә якынрак булган тәпиләрне ясыйк. Менә шушылай итеп буйчык ясагыз, аның аскылышы киңрәк булырга тиеш. Күргәнегезчә, ул алданрак ясалган детальләрдән зуррак. Дуслар, сез филләрнең, кешеләрнең кебек үк уңай һәм сулагайлары булганын белә идегезме? Моны билгеләү өчен филнең күбрәк кайсы казык теше белән эшләвен күзәтергә кирәк. Сулы белән булса сулагай, уңы казык теше белән эшләсә уңагай. Син кайсы кулың белән язасың? Пластилиннан нидер ясаганда 2 кулыбыз белән дә эшлибез, әйбит дусларым. Кәгазь битендә тәгәрәтеп, филнең тәпиләрен ясыйбыз да гәүдәсенә беркетәбез. Тоташу урынын менә шулай итеп тигезләп куярга да онытмагыз. Дәвам итәбез. Кечкенә генә пластилин кисәгеннән нечкә һәм кыска буйчык ясыйбыз. Буйчыкның башы нечкәрәк булырга тиеш. Бу филебезнең койрыгы. Матур килеп чыкты, әйме дусларым? Афәрин. Филнең гәүдәсе әзер. Хәзер башын һәм колакларын ясыйк. Алар зур һәм уйчык филнеке кебек түгәрәк булырга тиеш. Пластилинны бүлеп ал, кулларында башта әвәләп шарчык, аннары шул шарчыктан яссы түгәрәк яса. Аны гәүдә өстенә куеп тор, ләкин ябыштырма. Чын фил колагының киңлеге 4 метрга кадәр җитә ала икән. Шунсы да кызыклы, филләр музыкаль ишетү сәләтенә ия. Алар көйләр һәм ноталарны аера беләләр икән. Шуңа күрә кунагыбызга яраткан җырыңны җырлый аласың. Аңа ышар дип уйлыйм. Хәзер инде икенче колагын ясыйбыз. Кәгазь битенә куябыз, ләкин әле ябыштырмыйбыз. Калган пластилиннан без аннары башын ясарбыз. Менә колакларыбыз әзер. Хәзер инде башын. Менә шундый шарчык һәм озын хортумын ясагыз. Я, дусларым, килеп чыгамы сезнең? Шәп. Шунсы мөһим. Баш һәм колакларның зурлыклары бер-берсенә туры килергә тиеш. Килеп чыгамы? Хәзер ясаган башыбызны кәгазь битенә колаклар арасына ябыштырабыз. Менә шулай, ләкин ныклап беркетмә. Филнең хортумын бераз өскәрәк бүкләп куй. Бармакларың белән сынның өслеген тигезләп чык. Ура! Филебез инде безнең әзер диярлек. Шәп, шулай бит дусларым. Миңа калса, филебезне бераз төсләндереп җибәргә кирәктер. Ничек уйлыйсыз? Сез җитешеп барасызмы? Алай салга.
Ал төсле пластилинны икегә бүл. Шуларның берсеннән башта шарчык. Аннары шул шарчыктан яссы түгәрәк ясап, колагына ябыштыр. Игътибарлы бул, дустым. Ал түгәрәкне баш астына беркетергә кирәк. Менә шулай. Булмады әле, тигезләп куябыз. Күрәсезме? Менә хәзер булды. Икенче түгәрәкне алабыз. Һәм шулай ук башны күтәреп торып, ябыштырып куябыз. Булды. Хәзер аппак казык тешләр чираты. Әйе, дуслар, бу чыннан да филнең тешләре. Алар ярдәмендә фил үзенә азык таба һәм ерткычлардан саклана ала. Башта агач таякчык белән хортум янына тишек ясыйбыз. Әйе. Аннары шул тишеккә кишерне хәтерләткән ак буйчыкны беркетәбез. Икенче ягына да шулай ук тишек ясыйбыз һәм казык тышны ябыштырабыз. Шәп, бик матур килеп чыга. Әйе бит, дусларым. Туктагыз, дуслар, филебезнең күзләре ясалмаган икән бит. Тизрәк филнең башына имән бармак белән күзләр өчен урыннар, ягъни менә шушындый чокырлар яса. Аннары ике шарчык, шул шарчыклардан түгәрәкләр ясап, филнең башына ябыштырып, 1-2 булды. Шул вакыт джунгли урманыннан кара пластилин килеп чыга. Ул безгә сыныбызны ясап бетерергә ярдәм итәчәк. Аны 4 кисәккә бүлергә кирәк. Икесеннән күз караларын, икесеннән дустыбызның кашларын ясарбыз. Филләр ничек аралашалар икән? Алар хортумнарын чорный, бер-берсенә ышкыла, җырлаган кебек төрле тавышлар чыгара алалар. Бик кызыклы, шулай бит. Сынның күзләрен ясап бетерик. Ак түгәрәкләрдә тишекләр ясыйбыз. Шунда күз караларын беркетәбез дә бармакларыбыз белән басып куябыз. Искиткеч. Аннары стек белән хортумына сызыклар сызабыз. Менә шулай. Тәпиләренә тырнаклар ясыйбыз. Колакларын бизибез. Намасте, фил дустым. Сез зур әфәриннәр, дусларым. Шаян пластилин тапшыруның чираттагы чыгарылышында күрешербез. Мин әлегә сезнең белән сау булашам. Хуш-хуш!